Эфирда атна информацион программасы белән Саба телевидениесі хәерле кеш исәнмесез. Безнең бүгенге чыгарылышта. Районыбызда кечкенә һәм әле яшьләрдән саналган Әхмәтов крестьян фермер хуҗалыгында да эшнең иң кызу чагы. Ямлы Саба туристик маршрут проекты старт алды. Беренче маршрут Туган ягым чишмәләре исеме астында үтте. Экологик веломарафон Сабада табигать чисталыгына битараф булмаучы егет-кызлар аны күмәк өмә белән тамамлады. Үсеш ноктасы гуманитар һәм цифрлы профиль үзәгенең максат бурычлары нинди? Хәзер нинди эшләр алып барыла? Әлеге сорауларга җавап табу максатыннан Сатыш урта мәктәбенә юл тоттык. Үсеш ноктасы илкүләм проектының максаты шәһәр һәм авыл мәктәпләренең техник базалары заманча мөмкинлекләре аермасын киметү. Чөнки укучылар кайда яшәүләренә карамастан бүгенге көн таләпләренә яраклы сыйфатлы белем алырга, киләчәккә тигез мөмкинлекләр белән атларга хокуклы бит. Технология, математика һәм информатика, физик тәрбия һәм тормыш иминлеге нигезләре дәресләрен укыту методларын яңарту һәм камилләштерү максатларының тагын берсе. Сатыш мәктәбендәге үзәк тормыш иминлеге нигезләре технология, информатика кабинетларыннан һәм шахмат буенча функциональ зонадан торачак. Бу проект өчен мәктәпләрне Республика Мәгариф һәм фән министрлыгы сайлап ала икән. Безнең мәктәпнең шулар исемлегендә булуы зур шатлык, чиксез горурлык һәм әйтеп бетергесез җаваплылык, диде директор. Безнең Шамил Зинуров исемендәге Сатыш урта мәктәбендә шушы милли мәгарифне үстерү программасы нигезендә үсеш ноктасы проекты тормышка ашырыла. Шуның кысаларында инде кабинетларда ремонт үткәрелде. Бу инде технология малайлар һәм кызлар кабинетларында, информатика кабинетында һәм инде ОБЖ кабинетларында ремонт башкарылды. Тәрзәләр алышында тулысынча шушы проектның эмблемалары төшерелде һәм инде янгын куркынычсызлыгы ишекләре куелды. Шулай ук инде өстәмә шахмат зонасы дагы булдырылачак. 125 балага 22 укытучы белем бирүче Сатыш мәктәбе 1978 елда төзелгән. Ул районның элекке мәгариф бүлеге җитәкчесе Шамил Зинуров исемен йөртә. Биредә Шамил Зинуровичка багышланган музейда эшләп килә. Мәктәпнең горурлыгы укучылары. Район буенча уздырылган олимпиадаларда да җиңүчеләр шактый. Укучылары Зәлия Гыниятова татар теле буенча республика турында призер булган. Быел бердәм дәүләт имтиханын 7 укучы тапшырган. Нәтиҗәләрен көтәләр. Үсеш ноктасы үзәге укучыларда белемгә әйләнә-тирә дөньяга кызыксыну уяту өчен тагын да зур этәргеч булыр дигән өмет бар. Шушы үсеш ноктасы проектын бу бер өлеше башкарылып чыгылса, һәм инде менә шушы өстәмә шөгыльләнү ел буе алга таба шушы җиһазлар белән шушы матур ремонтланган кабинетларда шөгыльләнеп, балаларның белемен инде яңадан дагы арттырырбыз, яңадан дагы ныграк укырбыз дип ышанып калабыз. Бу проект бердәм юнәлештә алып барылган һәм заманча җиһазлар белән тәэмин ителгән яңача белем бирү киңлеге. Директор сүзләренчә, смета 1 миллион 200 сумга исәпләнгән. Бүгенге көндә мәгариф милли проект аксаларында илебезнең 50 төбәгендә 2049 үсеш ноктасы үзәге ачылды. Ә 2024 елга аларның 16 мең булуы планлаштырыла. Республикабызда исә әлеге үзәк 43 районның 97 авыл мәктәбе базасында эшли. Ә районыбызда исә Сатыш урта мәктәбе әлеге үзәк эшләп килүче мәктәпләрнең 5-нчесе булачак. Үсеш ноктасы бары югары үрләргә генә алып барсын. Авыл хуҗалыгы өлкәсендә ел әйләнәсе эш кайный. Бу көннәрдә районыбыз уңганнары терлек азыга әзерләү торакларны төзекләндерү белән мәшгуль. Урып җыюны башларга да санаулы көннәр калды. Бу уңайдан ындыр табакларын, ашлык саклау складларын чистарту, дезинфекцияләү, комбайннарның төзеклеген тикшерү, көзге культураларны чәчүгә җирне әзерләү эшләре бара. Районыбызда кечкенә һәм әле яшь хуҗалыклардан саналган Әхмәтов крестьян фермер хуҗалыгында да эшләр гөрләп бара. Сүзләрнең дөрестлеген алдагы сюжет испат итәр. Һава торышы уңай булганда иң кичектергесез эш терлек азыгын әзерләп калу. Бер еллык үлән басуында Нияз Гыймранов ярләүче Ягуар 810 комбайны бер өзлексез тиятә. 2 трактор һәм 2 КАМАЗ машинасы чиратлап ташып тора. Венер Петров хуҗалыкта 5 елга якын эшли. Быел Кыр батыры дигән мактаулы исемгә лаек булган. Шәгәрне бик югары бәяләрендә киләчәктә шушы хуҗалыкта шәгәр ясын. Гомумән менә шофер булып ничә ел эшлисез? Мен руль артында 25 ел эшләдем. Аңа шулай эшләгән идегез. Ансы мизеләкләрдә эшләгән инде. Амарта үзендә эшләдем башта. Әхмәтовларның җире 1190 гектар майданда, 200 гектар кукуруз чәчелгән, шуның 20 гектары бөртеккә игелә. Катнаш азык 105 куб еллык үлән 220 гектар майданда, 600 гектар җиргә бөртекле культуралар чәчелгән. Без инде районда иң кичкенә хуҗалыкларның берсе. Бүгенге көндә инде матур гына үзебезнең коллектив белән эш алып барабыз. Инде хәзер
дөресен әйткәндә, самый кызган чаклары безнең хуҗалыкның синаж әзерләү бара. Инде күпмедер күләмдә беренче укыстан күп еллыкларны алып салдык. Үзебезнең синаж чакырына инде шулай ук инде яңадан менә бүгенге көндә безнең 1 еллык үләнне чабып, аны тиешле дымлыкка җитештереп синаж чакырына салу бара. Шулай ук параллельно бит инде безнең ел әйләнә безнең малларыбыз бар. Алар көндәлек игътибарга мохтаҗ. Аларда ял да юк, бәйрәм дә юк. Инде рәхмәт терлекчеләребез һәрдаим үзләренең эшләренә, үзләренең вазифаларына тугры карап эшләп баралар. Әйтергә кирәк, шул вакытта безнең үзебезнең җитештергән сөтебезнең күпмедер күләмен яхшы итеп сыйфатлы иттереп эшкәртеп, мәктәпкә, балалар бакчаларына продукция ясап бирү бар бит инде. Ул безнең тоже бик игътибарны таләп итә торган бер өлкә дип әйтергә кирәк инде. Шулай ук инде яңадан вакытында һәрбер басу эшенең үзенең технологиясын, таләпләрен үтәп бара кирәк. Вакытында җирендә эшкәртеп бара кирәк. Менә хәзер көзге чәчүгә җирләр хәзерләнә башлады. Аның үз вакыты бар шулай ук. Булганның кадерен белеп, һәрбер җирнең хәзерге вакытта һәр көннең, һәр минутның кадерен белеп эшләргә кирәк инде. Җәйге чорда мәктәп укучыларын да җәлеп иткәндә хуҗалыкта эшләүчеләр саны 60-ка җитә. Без кибетләрдән сатып ала торган авылым сөте дә Әхмәтовларныкы. Безнең авылым сөте бренд астында эшлибез инде. Бу безнең инде шул төп безнең вазифабыз. Беренче чиратта 70-80% мәктәп һәм ясли балалар бакчаларына инде. Монда нәрсәләр тәкъдим итәсез? Без анда сөт, һәр көнне иртәнге савымлы, яхшы сыйфатлы сөт китерәбез инде. Иремчек, кефир, катык, ряженка, кисломолочкалар инде булар безнең. Сөтнең калган 20% район кибетләренә сатуга чыгарыла. Әлеге продукт көненә 2 тоннага якын эшкәртелә. Моның белән бер рәттән хөкүмәткә дә тапшыралар. Сөтебез бар. Ул сөтне инде без Теләче мал комбинатына тапшырабыз бүгенге көндә. Аллага шөкер, быел бәяләр бик түбәнгә үкчеп китмәде. Әмма дә ләкин һаман да без өметләнгән бәяләр юк инде. Аңа да карамастан җитештерүчәнлекне арттырып, үзебезнең булган хыялларны тормышка ашыру өчен кулдан килгәнчә тырышабыз инде. Басудан тирлек азыгы синаж чокырына кайта. Биредә алар 3. Бүгенге көнгә барлыгы 3000 тонналап әзерләнгән. Планда аны 4000 тоннага җиткерү бурычы тора. Синаж чокырында инде бүгенге көндә 2 техника тапты. Моңарчы 4 техника әле. 2 техникабыз ватылып китте безнең хәзер. Менә алар шушы 1-2 сәгать эчендә яңадан өстәләргә тиеш. Инде безнең инде төп ни булып тора бит инде беренче чиратта яхшы итеп таптау. Менә без аны инде булдырырга тырышабыз. Безгә инде сыйфатлы, яхшы азык әзерләү инде беренче чиратта тора. Әмма тирлек азык әзерләүдә нинди проблемалар белән очрашасыз? Проблемалар инде алар елына карата да була бит инде. Бу ел менә Аллага шөкер, яңгыр да вакытында, җиле дә вакытында дигәндәй бары тик үзебездән генә тора калган эшләп бетермәүчәнлекләр инде. Булай проблемалар юк диярлек инде. Менә шул техникаларыбыз эшләп торып, яңадан механизаторларыбыз авыртмыйча эшләп торсалар, безнең өчен иң мөһиме шул инде. Ферма биләмәсендә барлыгы 25 кеше эшли. Шуның 4-се сыер савучы. 310 савым сыерыннан табыш 6300 килограммны тәшкил итә. Безнең хуҗалыкта 1000 баш мөгезле тирлек бар. Аларның менә 90 башы каплатылган тоналар, 350 баш сыер, 100 баш симертү үгезләре. Калганнары яшь маллар, бозаулар, тоналар. Монда безнең хуҗалыкта сыерлар савыла робот фермасында.
Һәм тагын бер торагыбыз бар, Делаваль торагы инде анысы. Робот фермасында 200 баш сыер сауыла. Иске торак дип әйтәбез инде, Делаваль фермасында анда 140 баш сыер сауыла. Улы идәни булса кешесенә шул кирәк дигәндәй Әхмәтов хуҗалыгына да хезмәт сөючән механизатор егетләр, яңа техникалар сорала. Эш тәртипкә салынган, хезмәт хаклары да вакытында һәм җитәрлек күләмдә түләнә. Дөньяда нинди генә үзгәреш булса да, авыл хуҗалыгы ышанычлы һәм иң кирәклесе безнең табыннарны нәкъ менә алар сыйлы итә. Россия Федерациясының күп төбәкләрен үз иткән Балтырган Татарстанда да артканнан арта. Урыны белән буе 3 метрга җитүче бу исемлекне хәзер инде республиканың теләсә кайсы төбәгендә күрергә була. Бигрәк тә Казан тирәсендәге ышыграк җирләрне үз итә ул. Биектау, Питрәш, Лаеш, Яшелүзән, Югары Ыслан тирәсендәге Иңкүллек һәм Инеш буйларында Балтырган плантацияләре барлыкка килә. Безнең районда вазгыять ничек? Сорауга җавап алдагы сюжетта. Собалылар тынычлык саклый ала. Безнең районда зыян салучы Балтырганның Сосновский һәм Мантыгация түре юк. Шулай да Питрәш, Биектау, Балтач, Орша районы, Күрше Киров өлкәсендә ул киң таралган. Ул инде элеккедән килгән бәләкәй чакта без белгән татарча исеменнән Балтырган. Аның төрләре бик күп төрле, бер 6-7 төре бар аның. Бу борщевикның инде моның кешегә зарар китерә торган, менә бездә өйрәнелгән борщевик Сосновский, кешегә пешерү бирә торган һәм борщевик Мантыгация дигәне. Калганнар инде аның безнең дары үләннәре фармацевтикада кулланыла һәм ашауда кулланылган элек. Моның инде исеме элек урысчадан барлыкка килгән. Борщ сүзеннән борщевик, аннан аш пешергәннән элек борщ ашы. Шуңа күрә шундый исемнәр бар инде бүгенге көндә. Бөек Ватан сугышыннан соңгы елларда хәле шактый авырайган терлекчелек тармагын күтәрү өчен уйлап чыгарылган ул. Ил җитәкчесе Иосиф Сталинның турыдан-туры катнашы булганга Балтырганны кайберәүләр Сталин үче дип тә йөртәләр икән. Безнең якларга Балтырган орлыгы 1980 елларда кайбер хуҗалыкларга силос культурасы буларак тәҗрибә ясау өчен җибәрелгән. Баштагы чорда терлекчелектә файдасы да булмый калмагандыр. Ни генә дисәң дә табигать шартларына бирешми бит. Азык массасы хәтта кукуруздан да артык. Ләкин терлекләр бу азыкны теләмичә ашый, аннан сөткә һәм иткә ачы тәм керә. Борщевик Сосновский һәм Мантыгация килгәндә инде алар кешегә ожог бирә инде, аның тигәндә аллергетик кешеләр булса, чәчәк атканда исеннән кешегә аллергия бирергә может инде. Шуңа күрә аның янына килмәскә инде, аның бу Сосновский дигән 3 метрга үсә, 3 метрдан да зуррак булып, яфраклары зур һәм зур итеп чәчәк ата инде. Аның шушы борщевикларның чәчәкләреннән 8000 штук орлык чыга, әйбәт өлгергән елларында һәм орлыклары 10 елга саклана инде. Алар инде үз чиратында су буйларында, дымлы җирләрдә, күл кырыйларында үсәләр инде. Бу борщевиклар күбрәк шундай болыннарда була инде. Һәм моның килеп чыгышы инде Кавказ якларында, Кырым якларында үстерелгән бу элеккедән. Шул инде безнең якларга Саба районында игелмәде. Инде Күрше районнарында, Орша районнарында, Күкмара районнарында элек сенажный культура булып игелгән иде, ләкин маллар яратып ашамагач ул төшүп калды һәм 2015 елдан инде уже культура түгел, сорный растение булып калды инде. Культура игелми, сорный растение булып калды һәм моны бөтен яклап бетерү бар инде. Территориядә кешегә зарар сала торган булгач, моның инде төп бетерү чарасы булып бара инде. Сплошной гербицидлар белән эшкәртү, аны инде чавып атып кына яңадан учарланып чыга, бер җирдә шапкан җирне 3-4 учарланып чыга китә яңадан. Шуңа күрә төптән үк җирне эшкәртү инде, я сукалау, агрегат белән керә торган булса инде, булмый торган булса шул штоп чәчәген орлык таратмый торган итәргә кирәк. Икенче бер башыннан 8000 штук орлык чыгара, башын кисеп атырга кирәк инде, хотя бы чәчәк чыгарганда. Көзгә калдырып инде җирен әйбәтләп эшкәртеп куя инде. Бу үләннең кеше организмына никадәрле куркыныч икәнен һәркем белә. Аңа кагылып кына үтүдә тәндә җәрәхәт барлыкка китергә мөмкин. Кай чагында кычыткан чагын хәтерләтүче Балтырган агуы тәннең тырналган урынына эләксә, авыр җәрәхәткә әйләнергә дә мөмкин. Мондый вакытта кичекмәстән табибларга мөрәҗәгать итәргә кирәк. Ел саен дистәләрчә кеше әлеге үләннән зур зыян күреп, хәтта хастаханәләрдә ятып чыга. Балтырган бигрәк тә балалар организмы өчен куркыныч. Бу инде кешегә әгәр дә инде зарар китергән чиракта ул чабырчыкланып чыга инде, су шикелле җыелып, мазут шикелле, теге кешегә сызландырып тора инде. Шуңа күрә
Мында ожог болгон чыракта инде эгерде киши танып ожог болгон чыракта обязательно проточный суда сабын белән сабынлы суда жуырга, аңа төрле раздражать итергән кремнар сөртеп куярга инде. И киемнәр нияр кимәскән өстеннән. И нидән кояштан сакланырга инде 1-2 сутка. Чтоб кояш нурлары анда тагын ожог бирмәсен ул җиргә. Бу афәт белән көрәшү шактый авыр. Үсемлекнең тамырлары кайчагында беләк юанлыгына җитә икән. Тирәнлеге дә берничә метрдан арта. Әгәр дә су буйларында, авыл советы территорияларында бит инде безнең аграрнарны бөтен җиргә булынлыкларга төшеп йөри алмый, басуда бай эшләр җитәрлек. Әгәр дә моны тап булсагыз, андый бик шундый Большевик Сосновскийга не шул дип уйласагыз, безгә авыл хуҗалыгына хәбәр итә аласыз. 235-66 номерына шалтыратып һәм Россельхозцентр аларга тоже барлап итеп карап торалар. Алар 24829 я 23029 номерына чыгып хәбәр итә аласыз. Әлеге үсемлекнең уңай яклары да юк түгел. Оксымнарга ифрат дәрәҗәдә бай, гектарыннан исә 2000 центнерга кадәр яшел масса бирә ала. Дәвам итәбез. Саба районы оешуга 90 ел тулу уңайнан туган як тарихы турында белемнәрне арттыру, якташларыбыз һәм танылган әдипләрнең иҗатын күрсәтү максатыннан Саба район мәдәният бүлеге Ямле Саба туристик маршрут проектын булдырды. Бу атнада әлеге проект кысаларында балалар өчен туган ягым чишмәләре дип исемләнгән экологик маршрут уздырылды. Районыбызда күптән түгел генә эшли башлаган Ямле Саба проекты райондашларыбызны үзенә ныграк җәлеп итә бара. Әлеге проект аша туган ягыбызның тарихы, табигате, халкыбызның рухи һәм матди культурасы, бүгенгесе һәм узганын чагылдыручы материаллар тәкъдим ителә. Безнең горурланырлык бай тарихыбыз, мәдәният, мәгарифебез, батыр, эшчән халкыбыз бар. Алар турында башкаларга да җиткерү безнең бурычыбыз булып тора ди Саба үзәкләштерелгән китапханәләр системасы директоры Лейсән Билалова. Ямле Саба проектының максаты менә җәй бит инде ул балалар өчен бик файдалы, узырга тиешле шундый вакыт. Алар күп мәгълүмат алырга тиеш, туган җиребез белән танышырга тиеш, аның истәлекле урыннары белән. Һәм менә безнең бу ел аеруча истәлекле, ул районыбызга 90 ел, тасыр төзелүгә 100 ел бит. Һәм менә шушы вакыйгаларны да күз алдында тотып, без җәй көне өчен Ямле Саба проектын башлап җибәрдек. Проектта без максат итеп куйдык үз авылыбызны, үз туган җиребезне күбрәк белдертү балаларга, аларны күбрәк таныштыруны. Һәм менә бик кызыклы, матур проект килеп чыкты. Бу безнең һәр авылда бара. Безнең китапханәчеләр, мәдәният хезмәткәрләре белән берлектә һәр авылда берничә маршрут төзеделәр. Аның берсе яшьләр өчен махсус эшләнде, калганнарын инде без төрле балалар һәм яшүсмерләр яшенә карап бүлдек. Һәм берсен инде махсус экологик проект итеп эшләдек. Менә бүген безнең Саба китапханәсе каршында оешканы экологик маршрут. Һәм бу гаҗәеп кызыклы проект килеп чыкты. Без бит менә каядыр чит илләр турында, истәлекле урыннар турында күп беләбез, каядыр барабыз. Үз авылыбызда урамның тарихын, андагы элеккеге борынгы биналарны, анда нәрсә булган, нинди вакыйгалар узган. Һәм гомумән бу исемнәрнең килеп чыгышын, авыл исемнәре, урам исемнәренең килеп чыгышын без балаларга әз аңлатыла. Һәм менә шушы бушлыкны тутыру өчен Ямле Саба проекты менә дигән әйбер булып чыкты. Һәр авыл үз урамы буйлап һәм үзенең тирәендәге елга, күл буйларына балаларны алып чыгып маршрут төзеде. Алар бик кызыклы итеп эшләнде, балаларның яшь үзенчәлекләрен искә алып, төрле уеннар белән үрелеп бара торган, төрле викториналар белән үрелеп бара торган проектлар алар. Менә бик матур, кызыклы проектлар килеп чыкты. Менә Явлашта авылындагысын гына әйтеп китсәк тә, алар иң беренче Шамил Бариев урамы буйлап бик матур итеп истәлекле шушы маршрутны төзеделәр. Шамил Бариев турында истәлекләр тыңладылар. Ул яратып җырлый торган җырларны җырладылар. Һәм инде ул яраткан ризыклардан да авыз иттерделәр хәтта шушы авыл кешеләре. Бик матур итеп эшләделәр. Һәм гомумән шушы урамдагы бөтен кеше шушы проектка безнең тартылды. Читкә дә чыгучы юк үз авыл балаларына, һәм авыл баласы үз авылы турында шул кадәр күп мәгълүмат белде. Яшерен батырын түгел, без хәтта авылның бер башында яшәгән бала, икенче башында яшәгән олы кеше турында да белми. Ул ничек эшләгән, ничек яшәгән, нинди балалар үстергән һәм гомумән шушы авылы өчен нинди матур эз калдырган. Менә бу проектның иң төп максаты шушы авыл кешеләре белән таныштыру, туган җиребез белән таныштыру. Һәм бик кызыклы, шул кадәр менә әти-әниләрдән шундый яхшы, матур
рәхмәт сүзләрен ишеттерде бу проект безгә. Емле Саба проектының туган ягым шишмәләре экологик маршрутында Ботнада Саба гимназиясының 3-нче сыйныфын тәмамлаган укучылар үзләренең укытучылары Гөлфия Хусәйнова белән катнаштылар. Эссе көндә балаларны куркытмады. Китапханәче апалары белән алар Байлар Сабасының шишмәләре белән танышу өчен яңартылган Сабинка елгасы яр буена юл тоттылар. Матур итеп цикләндерелгән шишмәләр янына килгәч тә иң элек салкын, шифалы суны авыз иттеләр. Китапханәче апаларының суның шифалы үзенчәлекләре, шишмәләрнең кеше тормышында тоткан урыны, шишмә, су янында үзеңне тоту турында сөйләүләрен игътибар белән тыңладылар. Сәяхәт ошадымы дигән сорауга да алар әйе дип җавап бирделәр. Быел мин 3-нче классны битердем. Җәйге каникуллар бик шәп үтә. Бүген дә инде без минем укытучым Гөлфия Хайдарова белән һәм китапханәчеләр белән шишмәгә экскурсиягә килдек. Монда хәтта төрле кызык опытлар күрсәттеләр. Тагын бер шуны җиргә чакырсалар, мин чиркүдән киләм. Емле Саба яр буендагы шишмәләр исә бик матур һәм килүчеләр өчен уңайлы итеп эшләнгән. Хаҗи шишмәсе, Келтер шишмә, Шигендер шишмәсе турында балаларга бик кызыклы мәгълүматлар бирелде. Балаларга иң ошаганы су белән эшләнгән кызыклы тәҗрибәләр булды. Балалар үзләре дә ул тәҗрибәләрне бик теләп ясап карадылар. Саба үзәк китапханәсенең әйдәп баручы китапханәчесе Гөлнара Мустафина экология темасы кешелек өчен бик тә актуаль һәм балаларга кече яшьтән экологик тәрбия бирә башласак, уңай нәтиҗәгә ирешә алырбыз дип саный. Шушы җәй аенда безнең Саба район китапханәсе Емле Саба дигән яңа проект эшләп җибәрде. Һәм дә инде безнең бер юнәлеше булып, безнең шушы экопроект дип әйтик инде, шишмәләргә экскурсия кебегрәк шундый дәрес формасында шундый сәяхәт оештырабыз инде. Бу безнең инде атна сайын җомга көнендә узачак, балалар өчен булачак. Чөнки безнең төп максатыбыз булып балаларны табигатькә якынайту, шишмәләребез белән таныштыру, шушы Саба ягының Саба яры белән таныштыру. Һәм дә бу безнең шишмәдә без шишмәләрнең тарихын сөйлибез, аның килеп чыгышы турында. Һәм дә викториналар, су турында викториналар, табышмаклар әйтәбез. Шулай ук инде бу сәяхәтебезне без язучыларның китаплары белән дә таныштыруга багышлыйбыз. Һәм инде төрле әсәрләре белән таныштырабыз. Шулай ук Саба ягында яшәп иҗат итүче үзебезнең шагыйрьләребезнең дә шигырьләрен шишмәгә багышланган, табигатькә багышланган, суга багышланган шигырьләр белән дә таныштырабыз. Емле Саба туристик проекты буенча маршрутлар дәвам итә һәм алар социаль челтәрләрдә дә яктыртылып бара. Бу атнада Сабада экологик веломарафон үткәрелде. Чараның төп максаты киң җәмәгатьчелек игътибарын экология мәсьәләсенә юнәлтү иде. Экологик веломарафон Сабабызда әле беренче тапкыр үтә. Хәзерге заманда табигатыбызның чисталыгын тәэмин итү җәмгыять проблемасына әверелде һәм моңа зур игътибар бирелә. Бу чараны оештыручылар Саба шәһәр җирлеге башкарма комитеты, Бердәм Россиянең яшь гвардиясе, Саба җирле бүлекчәсе штабы һәм район советы каршындагы яшьләр парламенты. Веломарафонга старт Сабаның балалар иҗат үзәге бинасы каршында бирелде. Яшьләр парламенты рәисе Айнур Халиев җитәкләгән экологик вазгыятькә битараф булмаучы яшьләребез урамда аномаль эсселек хакимлек итсә дә, зур һәм кызыксыну белән юлга кузгалды. Аларның иминлеген тәэмин итеп ЮХИДИ хезмәткәрләре билгеләнгән пунктка килеп җиткәнче тәртип кагыйдәләрен саклап алып барды. Экологик акция үткәрүнең төп максаты чарада катнашучылар белән бергә Бөрә урманының халык аеруча күпләп ял итү зонасында булган шүпләрне җыештыру. Безнең бүгенге максатыбыз әлбәттә беренче чиратта ул безнең дөньяда булган экология проблемасы, ул безнең әлбәттә районыбызда да бар. Шулай бит менә бүгенге безнең төп максатыбыз үзебезнең халык телендә әйтелгән Бөрә буен тәртипкә китерү һәм инде безнең төп максат шулай ук яшьләр арасында, мәктәп укучылары арасында экологик тәрбия бирү балалары һәм инде чынында районыбызда булган шушы экология проблемасын күрсәтү һәм инде әлеге проблема белән көрәшү, табигатьне чистарту, аларны тәртипкә салу һәм инде икенчесе ул әлбәттә физик тәрбия. Менә күреп тордыгыз, бүген без Сабадан шушы Бөрә елгасы буена машина белән дә түгел, җәяү дә түгел, без велосипедларда килдек. Халык ял иткәннән соң инде артларына җыештырып китсәләр, әлбәттә ул бик бер матур күренеш булыр иде үзләре өчен дә һәм инде чынында икенче юлга килгән кешеләрдә гәдә рәхәт булыр иде һәм инде әлеге табигатька соклану да ул инде бер безгә ләззәт бирер иде түгелгә. Экологик акция үткәрү урыны итеп Бөрә урманының су коену зонасы янындагы мәйданы алынган. Биредән чагыштырмача чисталык сакланса да, урманның билгеле бер урманында ял итүчеләрдән калган зур шүплек иеме барлыгы беленде. Кеше күзенә күренми торган йырганак шүплек ролен үтәгән һәм шүп тулган капчыклар берсе арты берсе тезелеп
кенә торды. Безнең табигатыбызны сакларга кирәк, бигрәк тә сабаягы матур бит инде урманнарга, бай сулары күп. Шу матурлыкны үзебез күрә белик. Чүпләр ташламыйча үзебез сакласак яхшы булыр. Бигрәк тә яшьләргә кагыла инде менә без яшьләр матур итеп җыйнала алгач, бу безнең үзебезнең кулда, үзебез өчен бит инде безнең матурлык, яшеллек һәм табигатыбызның байлыгы үзебездән тора. Егет кызларга акциянең инициаторлары Соба шәһәр җирлеге башкарма комитеты җитәкчесе Рашад Гыйльманов, яшьләр парламенты рәисе Айнур Халиев үзләре дә бик теләп булыштылар. Үз торган җиребезне үзебез сакламасак, табигать гафу итмәс ди алар. Кеше артыннан беркем дә аның пычрагын, чүбен җыярга тиеш түгеллеген һәркем аңласын иде. Ял итү урыны итеп табигать сайланган икән, үзеңнән соң аның чисталыгын тәэмин итүне максат итәргә кирәк. Бу намус эше дә. Бу егет кызларга исә рәхмәттән башка сүз юк. Алар туган җирләрнең чын патриотлары һәм табигать сакчылары. Районыбыз яшьләре алдынгы карашлы, максатчан, һәр яклап талантлы. Спорт белән шөгыльләнәләр, укуда да сынатмыйлар. Алар белән горурланып, киләчәк ышанычлы кулларда дибез. Яшьләр көне уңайнан Алим стадионында уңышка ирешкән талантлы егет-кызлар хөрмәтләнде. Бүләкләү тантанасыннан соң спорт уеннарына старт бирелде. Алдагы сюжетка күз салыйк. Һава шартлары начарлану сәбәпле кичектерелгән бәйрәм үз ямен һич кенә дә җуймаган. Бүләкләү башлаганчы яшел фитнес программасы кысаларында тренер Ләйсән Зарипова барлык катнашучыларга һәм бәйрәмне тамаша кылырга килүчеләргә төрле күнегүләр, зумба хәрәкәтләре ясатты. Тантанага җыелган халыкның кәйфе яхшы. Яшьләрне район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Марат Кәримов сәламләде. Инде яшьләрнең аның көне юк, көн саен біз һәрберебездә яшь, йөрәкләребез яшь, энергиябыз ташып тора. Һәм менә бу бәйрәмне традицион форматта без ел сайын шушы Олимп базасында, парк базасында, стадион базасында үткәрәбез. Һәм спорт ярышлары белән безнең бәйләнеп бара бу көнгә багышланган бәйрәм. Әйтеп киттеләр, һава шартлары туры килмәде теге атна, шуңа спорт уеннары күбесе күчерелде бу атнага. Ләкин бүген табигать шартлары менә дигән. Инде сезгә матур гына чыгыш ясарга бу ярышларда бүгенге һәрвакыт яшь булып калыйк бөтенебездә, һәрвакыт энергиябыз ташып торсын. Иң беренче ГТО нормативларын үтәгән спортчыларга Бөтен Россия спорт комплексының алтын, көмеш, бакыр медальләре тапшырылды. Районыбыз исемен алдынгылар рәтенә кертүдә яшьләрнең, тренерларның өлеше гаять зур. Бу бүләкләргә аларның тулы хокукы бар. Үз эшчәнлеге белән районыбызның үсешенә өлеш керткәннәр рәхмәт хатларына ия булды. Яшьләр көнен бәйрәм итү төрле спорт ярышлары белән дәвам итте. Егет-кызлар кул көрәше, отжимание, таяк тарту, гер күтәрү, йөгерү, пляж волейболы, футбол уеннарында, ату осталыгында көч сынашты. Иң-иңнәр тәбрикләнеп, аларга грамота, бүләкләр тапшырылды. Хөрмәтле телевизор караучылар, Саба телевидениесенең атна информацион программасы ахырына якынлашты. Без сезнең белән кыска вакытлы реклама чыгарылышыннан соң җырым бүләгем тапшыруында очрашырбыз.